Hürmetli tekşiler, men sizga mening dokladimda rus tilida bor, qisqacha g'ana кибердружина турында ishlanmakni so'rab ketdim. На сегодняшний день в Актанышском муниципальном районе интенсивно ведется работа по выявлению деструктивных групп радикальной и экстремистской направленности, действующих в социальных сетях. Данную работу веду я, директор форпост Мухаммадиева Ильсия Ергалимовна. Команда кибердружины состоит из 3 человек. Біздің енді бұл кибердружина командасында мен һәм біздің яшьләр бүлегеннән 2 қыз бұл составта тұрам. Менің өзіме форпостқа йөргән активистларында һәм біздің молодежный центр яшьлеккә йөргән яшьләрне дә һәрдаим ВКонтакте шилтәрендә группаларын һәрдаим карап торабыз. Һәм әгәр дә инде без беренче чиратта нишләргә тиеш, әгәр дә бу кибердружина составы кешеләре, әгәр дә инде антитеррор или башка исә группада торганны без белсәк, беренче чиратта без психологларга һәм класс җитәкчеләренә, ата-аналарга беренче чиратта мөрәҗәгать итәргә тиеш. Соңыннан гына, әгәр дә инде бу бренди куркыныч зарар китерә икән, ул вакытта гына біз полиция хезмәткәрләренә ярдәмгә мөрәҗәгать итәргә тиеш. За 2 месяца промониторено 22 страницы социальной сети ВКонтакте с общим охватом подписчиков 13 650 человек. В каждом квартале проверяется список иностранных граждан, проживающих на территории Актанышского района. Среди данной категории в деструктивных группах никто не состоит. Ведем данную деятельность по списку несовершеннолетних, состоящих на учете ПДН. По району промониторено 10 несовершеннолетних в данной категории лиц, подписчиков в деструктивных группах не обнаружено. В каждом квартале проводятся заседания составом рабочей группы кибердружины участием секретаря по противодействию экстремизму. В ходе данных заседаний был доведен алгоритм работы по выявлению деструктивных групп в сети интернет. Просмотрен и отработан список запрещенных групп, направленный от антитеррористической комиссии Республики Татарстан, изучен ход работы при выявлении подписчиков для дальнейшей работы сотрудникам ОМВД России по Актанышскому району. Шушым белән тамам. Рахмат. Сорауларыңыз булса бирегез. Яшьләр арасында мөхәббәттән Актанышта не проблема. Мөнәсәбәтен барыбер анализ ясап карасыз, яшьләрнең булган сәясәтләрендә балаларны өйрәтергә кирәк. Мәсәлән, вакытлар үтеп, бу тарафта нәрсә сагайта, мәсьәләләргә игътибар итәргә кирәк. Беренче чиратта без карап барабыз инде, без ВКонтакте шәһәрендә яшьләрнең нинди группаларга подписаться иткәнен карыйбыз. Әлеге вакытта әле без караганнан куркыныч янамый. Шуңа күрә алга таба да күзәтеп барырга иде. Безнең андый